12 июльдә Кашкатауда Петров бәйрәме узды. Узган ел пандемия сәбәпле ул онлайн форматта оештырылган иде. Халык шуңа да Петровны тансыклап көтте. Петров Крешин фольклор коллективлары чыгышлары белән башланды. Зәйлиләр һәм бәйрәм кунакларын район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы Крешин оешмасы идарәсе әгъзасы Анатолий Иванов котлады. Крешин мәдәнияте хакимият итә. Күп милләтле зәйебезнең яраткан бәйрәменә мәртәбәле кунакларыбыз ям өсти. Петровның тарихи ерак гасырларга барып тоташа. Ул православие дине тотучылар өчен иң истәлекле көндәрнең берсе булган. Милли бәйрәме, Петров бәйрәме белән барыгызны да тәбрик итәргә. Петров бәйрәме ул чәчәк бәйрәме, моң бәйрәме, табигать бәйрәме. Петровда озын-озак гомер итүчеләр, күп еллар бергә яшәүчеләр, яңа кавышучылар, яңа туган балалар булган гаиләләр хөрмәтләнде. Бәйрәмдә кунакларны каршылау, Шишмә, Ташмиш, элекеге авыл йорты, милли ихата, балалар спорт чаралары өчен оештырылган мәйданчыклар берләде. Безнең ил этно-рәсемнәр сәнгать күргәзмәсе эшләде. Аңа кадәр 20дән артык танылган рәссам төрле яклап Зәй районын иҗат итте. Аны оештыручыларга район башлыгы рәхмәт хаты тапшырылды. Бәйрәм кунакларын татар эстрасы артистлары матур чыгышлары белән сөендерде. Спорт мәйданчыкларында уен ярышлар узды. Бәйрәмдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов, Әгерҗе районы башлыгы Азат Вәлиев, Татарстанның атказанган артисты Владимир Васильев һәм башкалар бар иде. Менә шундый хисләр белән үзем ел сайын Петровга гына түгел, кайткан сайын авылларга кайтсам да, Зәй районына кайтсам да, менә шулай күңел тарта, йөрәк талпына. Кайчаганда җыласы килә, кайчаганда көләсе килә. Дуслар белән, туганнар белән аралашып, туганнарны искә алып, җиргән урыннарны искә алып, менә шулай. Беренчедә мин саф татармая булсам да, мин тумыштан Актаныш районы, Әтәч авылында. Без әткә укытучы булгач, без күп күчендек һәм бер заман без күчтек Митим районы Уста дигән авыл Крешин авылына. Әткә мәктәп директоры булып эшләде. Мин күп гаиләләр семьяда тудым, 8 бала, 7нче. Шуңа мин иң яшь, иң кызык чаклар әлбәттә Устада. Шулай бит инде. 15-16 яшьлек чаклар, клуб кайрылар. Шуннан апаларның без 8 баладан 5-се Крешин кияүләр һәм кызларын алдылар инде, ошайым нәйме. И шуңа безгә Крешиннәрнең групп гадәтләре яккан. Бәйрәм фаер-шоу һәм традицион бәйрәм учагы белән тәмамланды. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.